Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Шәһәрдәшләр топольләр мамык очрап башлавын борчылып көтә. Агач мамыгы тудырган уңайсызлыклардан ничек котылып була? Шәхси эшмәкәрләр законсыз сәүдәгәрләргә каршы. Алан базарында сатучылар транспортта яшелчә һәм җиләк-җимеш сатучылар белән көрәш ачты. Шөпне төрләргә бүлеп җыярга өйрәтәләр. Чаллыда эколекториялар уздырыла башлады. ГЭС бистәсенең 3нче комплексына эшләүчеләргә топольләр кымаучы улай. Тиздән алар чәчәк ата башлый. Ишек алдында үскән тополь мамыгы тәрәзәдән фатирга керәчәк. Кай берәүләрдә аллергия башланачак дип борчылалар. Проблеманы ничек хәл итәргә алдагы сюжетта. Әгәр көннәр җылы булса, тополь мамыгы тизрәк оча башлар иде. Бу шәһәрдәшләр өчен өстәмә мәшәкатьләр тудыра. Конечно, тополей очень много. Они нельзя каким-то кленом заменить, березами. Посмотрите, какие березы шикарные вот здесь растут. И они уж, наверное, не по 1 десятку лет. Пушат очень даже, пушат. Вот обрезать бы немножко. Надо подрезать. Жилком сервис идарә итүче оешмасында тополь газарланып көн саен диярлек шалтырата башладылар дип аңлаттылар. Эштә 53 йорты янында агачларны күптән түгел генә кискәннәр. Көзен тагын бер тапкыр ботакларын сирәгә итәчәкләр. Топольләр куркыныч тудырмый, шуңа аларны бөтенләй кисмиләр. Шулай да шәһәрдәшләр ситуацияны үзгәртә ала. Инициаторами являемся не мы. Они должны написать заявление. Описать это дерево, например, жилой дом такой-то, главный фасад, тополь такой-то, находится там-то. Как бы мы акт составляем, естественно, прикладываем письмо в Минэкологию и отправляем на согласование. Экология министрлыгы һәр вакытта да уңай җавап бирмәй, чынлыкта исә тополь мамыгы аллергия бирми, ул башка үсемлекләр сиркәсен очыра. Гүзәл Шихапова, Мәрьям Файрушина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Алан базарындагы шәхси эшмәкәрләр законсыз сәүдәгәрләргә каршы көрәш ачты. Тротуар янында укы йөк машинасыннан яшелчә һәм җиләк-җимеш сатучылар көндәшләр генә булып калмыйча, сатып алучыларга да зыян китерергә мөмкин. Шуңа күрә әлеге проблеманы никадәр тизрәк чишсәң яхшырак. Теманы Гүзәл Шихапова дәвам итә. Вот этот гражданин в нашем городе устраивает бардак. Видите? Коробки, ящики. Куда он это потом все выкидывает? Мусоры какие? Вот у нас такой просто вопрос. Почему этому человеку разрешается в нашем городе устраивать бардак? Йөк машинасы биредә берничә атна тора, транспорт йөрми, тәрәзәләре ватылып беткән. Бирегә товарны җиңел машина белән иртән үк китерәләр. Алан базарында сәүдә итүче эшмәкәрләр мондай тәртипсезлек белән килешми. Налогларны, пенсионныйларны как положено түлибез. Но покупательләр күпчелекләре аннан килеп жаловаться итәләр. Кайберләре да китәләр инде. Юл буеннан да по пути дип алып китәләр инде. Бу рынокта инде 20 еллап эшлибез. Һәрвакыт безнең санэпидстанция тикшереп тора, товарларыбыз чиста, әйбәт. Электронный весалар, кызларыбыз мотор, халыкны әйбәт итеп обслуживать итәргә тырышабыз. Безнең сертификатыбыз бар. Санэпидстанциянан тикшерелә. Товарыбыз базардагы медиклар аркылы атнага 2 тапкыр тикшерелә. Йөк машинасында сатучы киләчәктә бизнесын законлаштырырга исәплим дип аңлатты. Сейчас будем документы оформляем, вот здесь будем торговать. И зимой, и летом. Естественно, будем. Продают для народа дешево. Все довольны. Мондый тәҗрибә шәһәрдә бар инде. Автозавод проспекты янында ел дәвамында йөк машинасыннан сәүдә итүчеләр хәзер киоскта сата. Товар хәзер ачык һавада түгел. Базардагы яшелчәләр атнасына 2 тапкыр ветеринарлар тарафыннан нитратларга тикшерелә. Арендалый торган мәйданда да барлык шартлар тудырылган. Бәдрәфләр, кулъю урыннары бар. Тәҗрибәле сатучылар үзләре белән һәрчак медицина кенәгәсе йөртә. Яшелчә һәм җиләк-җимешне документларсыз, нишанычсыз кешедән алсаң сәламәтлек өчен зыянлы булырга мөмкин. Юл кырыйларында алар үзләренә газ, туз сіңдірі, бәя бойынша да айырма юк диярлек. Кайчакта урамда кыйммәтрәк тәле. Мисал өчен шиянең килограммы урамда 350, базар эчендә 300 сум тора. Законсыз сәүдә итүчеләрне штрафлар куркытмый. Шуңа да шәхси эшмәкәрләр республика президентына хат язарга тели. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. 7 июньдә президент Владимир Путин туры эфирда ил халкы тарафыннан юлланган сорауларга җавап бирәчәк. Бу чара Мәскәү вакыты белән көндезге 12-дә башлана. Күбесе борчыган сорауларын 27 майдан ук юллый башлады. Сорауларны Moskva-Putin.ru сайтына, ВКонтакте һәм Одноклассники социаль җитәрләренә, шулай ук 8-800-240-40 номерына СМС аша җибәрергә була. Сораулар 7 июньдә туры эфир тәмамланганчы кабул ителә. Президентның матбугат секретаре Дмитрий Песков билгеләвенчә,
Әйтүче, туры эфирда халык белән аралашу башка еллардагыдан аермалы булачак. Владимир Путин туры эфирда ил халык сорауларына быел 16-нчы тапкыр җавап бирәчәк. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә номерына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Чистый лист проекты активистлары эколекторий уздырды. Студентлар, эшмәкәрләр һәм әйләнә тирәгә битараф булмаган шәһәрдәшләр белән очрашуда пластик эшкәртү проблемасын күтәрделәр. Пластик үзе таркалмый, шуңа да эшкәртергә кирәк. Чаллыда полиэтилен пластик җыю өчен күп кенә ишегалларында контейнерлар урнаштырылды. Шул рәвешле шәһәрдәшләрне икенче чималны сортка бүлеп җыярга өйрәтәләр. У нас была девушка из КНИТУ, казанский, бывший КХТИ. И человек действительно хочет заниматься и в том числе проблемами раздельного сбора отходов. Мне была студентка, девочка на первом курсе. Мы сейчас прорабатываем возможности перевести их вуз в зеленый вуз, скажем так. И, конечно же, мы всегда рады студентам, всегда рады людям, которые интересуются вопросами экологии в том числе. Чаллыда мондай очрашулар ай сайын узачак. Тулырак мәгълүматны Чистый лист оешмасының ВКонтакте социаль җилтәрендәге төркемендә табарга мөмкин. Ишек алдында пластик җыя торган контейнер урнаштырырга теләүчеләр дә шунда мөрәҗәгать итә ала. Шәһәрдәшләрне алда 2 көнлек эш атнасы көтә. 12 июнь Россия көне буларак билгеләп үтелгән. Рәсми ял көне сишәмбегә туры килгәнлектән, дүшәмбе эш көне шимбәгә күчерелә. Һәм рәттән 3 көн 10, 11 һәм 12 июнь көннәрендә ял итәчәкбез. 15 июнь исә Ураза бәйрәме. Шулай итеп, әлеге дата уңайнан да рәттән 3 көн ял итәчәкбез. 15, 16 һәм 17 июнь көннәрендә. Киләсе атнада бары тик 2 көн, шәршәмбе һәм пәнҗешәмбе генә эш көненә туры килә. Иртәгә Рамазан айының 22 көне Чаллыда сәхәр ашау 0 сәгать 49 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачу 20 сәгать 9 минутта башлана. Бу айда күп итеп изгелекләр эшләргә, ярдәмләшергә, ифтарлар үткәрергә, ураза тотарга, садакалар бирергә кушыла. Ураза ае тәмамланырга 10 көн калды. Шушы 10 көннең берсендә Кадер кичәсе яшерелгән. Бу кичтә барлык фәрештәләр дә җирдә кылган дугалар кабул була. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән бүгенгә сау булашам. Исән-имин булыгыз. Ем пломбир советский. Вкусный самый. Пломбир советский. Вкус детства от компании «Славица». Открылся первый в Набережных Челнах центр лечения и реабилитации пациентов, страдающих лимфостазом. Мануальный лимфодренажный массаж с бандажированием, лечебная физкультура. Прием ведет врач-лимфолог, сердечно-сосудистый хирург Валиулин Дамир Хамзаевич.